Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli televizor qarawçılar, efirda imamdan soruq tapşırığı. Eğer siz bilmeseniz, bilgenlerden sorağız deyile. El-Enbiya suresinin 7. ayetinde, eli şunday bilmegen soruqlarınız qalsa, hazırki minutlarda televizor ekranlarında görgen elektron poçta adresine eligi soruqlarınızı yollaya alasız. Hem inşallah hazretlerimiz beyne eligi soruqlarga cevap qaytarırlar. Bugün barlıq bilmegen soruqlarga cevap qaytara El-Merjani Meşit imamı Ansar Hazret Miftahov. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Hazret. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hazret, qabatın sizin elegi studiyada görübüzge şiksiz şatbız. Sizin de telekanalımızın yakın dostu, hayırlı işler bulsun idi, amin. Amin, Allah'ın rahmeti bulsun. Hazret, bugünkü tapşırığımızın teması aşağı işu teması. Her birimiz için de aktual, gündelik tema. İndi kişikmezden birinci sırauğa da kuşayım. Alar bizim bugün baytak. Bir tanışım tuğlasınca dinde. Мен аны ешқына нендей болса тәмтім, күштәнәштер белән сыйлыйм. Ешқына ул бүләк ителгән күштәнәш тәмтімләрнең составында теге яки бу кимчелекне табып, күштәнәшләрне кабул итми. Бу адымыннан минем кәефем төшә инде. Кайдадыр ишеткәнем бар, әгәр кеше сиңа күштәнәш бирсә, син аны алырга тиеш икән. Биргән кешенең күңелен төшерү яхшы эш түгел янәсе. Хәзрәт, бу хәлдә ничек булырга икән соң? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamü ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Әлбәттә, мондый сораулар белән мәчеткә дә мөрәҗәгать итүчеләр бар, мәҗлестә булсын, никах мәҗлесләрендә булсын, килеп теге шушы сорауга хәзрәт җавап бирегез әле дип мөрәҗәгать итүчеләр бар, бик хисап. Әлбәттә, бу мәсьәләгә килгәндә, бүгенге көндә әлбәттә дин ягыннан динне белүчеләр субханаллаһ арта бара, күп мөселманнар дингә якынайып, Аллаһның рәхмәте белән шулай ук теге ашый торган ризыкларны да, кия торган киемнең дә составын, эчә торган суның да составын, нинди әйберләр кушылган, барлык әйбернең составын карап, анда харам булган, динебез тарафыннан рөхсәт ителмәгән кушылмалар кушылмаган микән дип тәгаен белгәннән соң гына ризыкланалар. Әлбәттә, бүгенге көндә бу фақат шушы мәсьәләдә генә түгел, ул кемгәдер күчтәнәш бирү фақат шушы кешенең мәсьәләсендә генә түгел, бу гомумән алганда без үзебез ашый торган ризыкны да, кешегә күчтәнәшкә бирә торган ризыкны да алганда аның составын карап алсак хәерлерәк. Составын карап алсак хәерлерәк. Бу инде фақат кешегә биргәндә генә түгел, әле без кешегә биргәндә аннан-моннан гына җыябыз да, күчтәнәш пакетыбыз зур булсын, матур булсын әле, матур чәчәкле булган ризыкларны алыйм әле, бигрәк матур булса күренә дип кенә җыябыз да, илтеп кешегә тапшырабыз. Инде ул кеше дингә якын кеше булып, аның составын караганнан соң ул инде кара, бу бит минем диндә икәнемне белә торып, шушындый ризык бирде, күрмәгәндер инде дип алучылар бар инде, әлбәттә. Инде кайбер кеше аны белеп, менә апаның дип әйтергә исә инде бу кешенең мисалында әйткәндә, ул кеше инде әлбәттә аны алып укып, бу ярамый дип аңа әйтүе, бер яктан караганда бу бер як күзлектән караганда дөрестер. Чөнки икенче юлы килгәндә син инде аңа бит андыйны китерергә ярамый, мин составын карыйм әле дип әйтәсең дә, уйлап составын карап алып киләсең. Яисә берәр төрле абыстайга барганда, яисә инде хәзрәткә бер күчтәнәш биргәндә, яисә Коръән мәҗлесе җыйганда, һәр вакытта да аннан соң теге аның составын карап, матур теге дөрес шәригатебездә рөхсәт ителгән кушылмалар гына кушылган ризыкларны алып ризыкланасың. Бу әйтүе аның дөрестер дә, аңа теге туры юлга күндерергә тели, син үзең дә моны ашама, кешегә дә бирмә дип аны аңлатырга телидер. Инде әгәр дә ул кеше аны әйтмичә генә алып куйса, аннан соң ул кеше уйлар иде, кара, ничек үзе диндә мин аңа шундый харам булган әйберләр кушылган әйберне бирдем дә, ул сүз дә әйтмәде, алды да ашады, димәк ярый димәк дип әйтеп уйлыйсың. Һәм башкаларга да әйтәсең, минем бит менә бер динни бер абыстай бар, яисә инде хәзрәт бар, мин аңа шундый харам булган ризык китердем, ул бер сүз дә әйтмәде, алып калды, рәхмәт дип әйтеп, хәтта әле дуга кылып алды дип башкаларга да сөйләп җөрисең дә, аннан соң инде кешегә тарала, хәзрәтләр дә, абыстайлар да динне белсәләр дә харам әйбер ашыйлар икән дип халыкка бу мәгълүмат тарала. Шуңа күрә бу кешенең әйтүе дөрестер. Әлбәттә, алу, бирү, яисә инде ул аны теге әйткән вакытта да, бу теге ярамый дип әйткән вакытны да, ул инде йомшак кына буның составында шундый әйберләр бар икән, теге бу шәригать буенча, динебез буенча тыелган әйберләр бит дип йомшак аңлатсаң хәерле, йомшак аңлату хәерлерәк. Инде теге ачуланып дип әйтик, моны нәрсәгә миңа бирдең, миңа нәрсәгә алып килдең, монда бит харам әйбер кушылган
кушылган дип теге ачуланып, кәефен төшереп әйтерлек булмаса, аны инде матур гына ул кешегә аңлатсак хәерлерәк. Инде бу кеше күчтәнәш биргәндә башка вакытны халаллеген карап, тәгаен ул әйбернең халал, шәригатыбыз буенча рөхсәт ителгән һәм составында кушылган әйберләрдә халал әйберләр кушылган берәр теге күчтәнәш алып барсак, ризык мул, башка төрле әйбер алып барсак, бу күркәм һәм саваплы, чөнки инде ризыкны алганда без үзебезнең халал малыбыз белән, халал милкәтебез белән, халал акчабыз белән ул әйберне сатып алабыз икән, аны алганда да ул ризыгыбыз да халалны сатып алырга тиешлебез. Әгәр дә без халал акчабыз белән харамны сатып алабыз икән, ул ризык халалга әйләнми. Безнең фақат халал акчабызны, халал юл белән тапкан малыбыз харам юлга дигән сүз. Шуңа күрә без моны аңлап, башка вакытны күчтәнәш биргәндә дә, үзебез ризыкланганда да моның тәгаен халал икәнлеген белгәннән соң гына ризыкланырга тиешлебез. Һәм инде мәҗлесләр җыйганда да шулай ук. Ниндидер бер мәҗлес шыйса да, кунаклар чакырса да, ул вакытта да шушы ризыкларның тәгаен халал икәнлеген белеп, алып, шулай ризыкландырсак, безнең мәҗлесебез дә кабул була, эшләгән изгелегебез дә кабул була. Әгәр дә инде Коръән мәҗлесе җыеп, анда стәлдә харам ризыклар белән әгәр дә инде без ул истәлебезне муллап тутырабыз икән, күпме генә мул итеп тутырсак та, күпме генә Коръәннәр укылса да, аның кабул булуында шик бар. Шуңа күрә истәлебез халал ризыклар белән генә тулган булып, халал ризыклар белән генә әгәр дә без мәҗлесләр үткәрсәк, халал ризыклар белән туганнарыбызны сыйласак, якыннарыбызны сыйласак, нинди генә бәйрәм үткәрсәк тә, халал ризык белән генә ризыклансак, Аллаһ Тәала аның бәрәкәтен бирә һәм савабын насыйп кыла иншаллах. Шулай булсын, хәзрәт җавап биргәндә исемә төшеп китте, шундый сүздә ишеткәнем бар. Мөселман кешесе кунакка килә икән, кунакка килгән гаиләдән өстәлегездәге табындагы ризыклар халалмы дип сорарга тиеш түгел икән дигән. Бу матур да түгел, һәм алай тиеш тә түгел икән дигән сүз йөри. Менә шунда ачыклык кертеп китик әле тамашачыларыбызга да. Әйе, бу мәсьәләгә килгәндә, бу сорау буенча да бик күп мөрәҗәгать итәләр. Кайбер теге хәзрәтләр, абыстайлар мәҗлескә барып, теге өстәлегез халалмы дип сораганнан соң, алар уңайсызланып китеп, башка мәчетләрдән, хәзрәтләрдән, таныш хәзрәтләрдән белешәләр. Хәзрәт менә шулай дип сорады, дөресме соң бу, шулай тиешлеме дип. Һәм бу мәсьәләгә килгәндә, бу яхшы сорау, бу кеше теге шундый теге четерекле сорау бер яктан караганда, чөнки бер яктан караганда, әгәр дә без сорауны бирмибез икән, истәлдәге халаллеген без аңламыйбыз. Әгәр дә сорауны бирәбез икән, ул истәлне әзерләүче кешегә ничектер теге уңайсыз хәлгә куябыз кешене. Шуңа күрә иң беренче чиратта без ул оештырылган мәҗлеснең дип әйтик, оештырылган мәҗлеснең кая үткәрелүен белергә кирәк. Кая үткәрелүен һәм нинди мәҗлес икәнлеген белгәннән соң гына без инде ул сорау турында уйлый алабыз. Әгәр дә Коръән мәҗлесе икән, дога кылына торган, теге мәрхүмнәрне искә алу мәсәлән 3-се, 7-се, 40 мәҗлесләре икән, яисә инде берәр кешенең мәсәлән никах мәҗлесе, берәр төрле халал булган урында оештырыла торган, яисә идә оештырыла икән, без инде анда теге харам ризыклар күзгә ташланып тора торган харам ризыклар күрмәсәк, ул вакытны без анда сорамыйча да ризыклана алабыз. Инде әгәр дә шикләнәбез икән, ниндидер ризыктан, мәсәлән, кылбасадан дип әйтик, шикләнәбез икән, яисә ниндидер бер башка төрле ризыктан шикләнәбез икән, ул вакытны ул ризыкны фақат ашамыйча без калсак хәерлерәк, чөнки һәрбер әйберне аерым-аерым бу халалмы дип сорау ул матур күренеш түгел. Әгәр дә инде берәр төрле башка төрле, мәсәлән, шик булган кафылар бар мәсәлән. Бүгенгесе көндә ул кафылар күп кафылар үзләрен без халал кафы дип, мәсәлән, халал әзерлибез без сезгә дип әйтеп, күп кешегә теге күзләренә төтен җибәреп дип әйтик, ниндидер бер ялган сертификатлар күрсәтеп, яисә кайбер кафыларда булырга мөмкин шундый, мәсәлән, кафы бер сертификат күрсәтә, анда язылган, мәсәлән, тавык итен ниндидер регионның, кайсыдыр шәһәрнең, кайсыдыр авылында халал әзерләнә торган шушы сертификатны күрсәтергә мөмкин копиясын. Һәм инде безнең халык сертификат халал дип укый да, монда бу кафы халал икән дип уйлый да, шунда мәҗлес үткәрергә ниятли. Ләкин сертификатта фақат тавык ите турында гына сүз бара. Мәсәлән, без аңа ышана алабыз, тавык итен алар шуннан ала дип. Өстәлдә булган киселгән кылбасаны каян алалар икән алар? Ашка кулланган сыер итен, мәсәлән, сарык итен каян алалар икән? Без анысын белмибез. Шуңа күрә, әгәр дә без инде берәр төрле кафыларда мәҗлес үткәрергә ниятлибез икән, ул вакытта тәгаен аның халал стандартларга туры килгән сертификатын сорарга тиешлебез. Иң беренче шуны сораганнан соң, әгәр дә инде ул сертификат, мәсәлән, Татарстан Республикасы мөселманнары
Диния нәзарәте тарафыннан бирелгән икән, үзебезнең шәһәребездә, мәсәлән, үзебезнең республикабызда ул теге әзерләнә икән, шушы кафе бар икән, үзенең хезмәтен алып бара икән. Һәм анда бик күп теге хәләл чаралар үткәрелә икән, харам әйберләр кертелмичә үткәрелә икән. Ул вакытта без ул җирдә шушы сертификатын карап үткәрә алабыз. Мәҗлесләребезне берәр төрле Коръән дуга кыла торган җирләр оештырып, мәҗлес оештырып, туганнарыбызны, якыннарыбызны, яисә хәзрәтне, абыстайны чакырып, Коръән мәҗлесләрендә оештыра алабыз. Әгәр дә инде сезгә фақат шушы башка регионның ниндидер бер гомердә анда барып та җитә алмаслык регионның сертификатын бирәләр икән, без тавыкны шушы шәһәрдән барып алабыз, һәр көнне 2-шәр тавык барып алабыз дип әгәр дә әйтәләр икән, без инде аңа ышана алмыйбыз. Ул тавык итенә генә бирелгән сертификат була, чөнки бүгенге көндә күп кафеларда шушындай сертификат белән үткәрүче кафелар бар. Шуңа күрә бүгенге көндә әлхәмдүлилләh мәчет алларында бар. Анда инде әгәр дә мәчет алларына барып, ул теге мәҗлесләрне үткәрергә кемдер инде шундый урыннарны эзли икән, әгәр анда барып үткәрә икән, ул вакытта инде 100% анда хәләл. Анда бер нинди дә теге харам әйберләр дә катнашмый, харам әйберләр дә кушылмый. Шуңа күрә бу мәсьәләләрдә идә үткәргәндә әгәр дә инде шикләнәбез икән, ул вакытта без аны ашамыйк. Әгәр дә инде шикләнмибез икән, без аңа тәгаен, без аңа инанган икән, бу әйбернең хәләл икәнлеген без чын күңелдән ышанып беләбез икән, ул вакытта инде без аны шушы хәләллегенә инанганнан соң гына ризыкланырга тиешлебез. Инде кешедән кергәннән соң халык җыелган, мәсәлән, 100 кеше, 50 кеше җыелганнан соң кирип торып басып, сезнең истәлләрегез хәләл ризык белән әзерләнгәнме дип сорау, бу бик матур күренеш түгел. Шуңа күрә аны кунакка чакырыр алдыннан, мәсәлән, чакырганда сез сезнең истәлегезне хәләлдән әзерлисезме дип сорап куйсаң, ул вакытта бер хәләл. Чакыручы кеше хәләлдән әзерләгез инде, мин бит хәләл ризыклар белән ризыкланам дип әйтсәң, ул бер яктан матуррак, инде килгән соң, әзерләнгәннән соң, инде кунакка җыенып, матур киемнәреңне киеп килгәннән соң, истәлегез хәләлме, хәләл булмаса мин торам да чыгып китәм дип әйткәч, ул бик күркәм күренеш түгел. Шуңа күрә бу мәсьәләдә, бу сорауга җавап шул, аны инде әгәр дә инанабыз икән хәләллеген ашау кирәк. Әгәр инанмыйбыз икән, ул ризыклардан тыелу кирәк. Әгәр дә инде чакыралар икән шушындай җиргә, иң беренче сорау итеп, үзебез инде анда хәләл ризыкмысын, ул кафыдамы, мәсәлән, ул җирдә хәләл ризык буламы дип әйтеп сорап куйсак, алар бәлки шушы чакыручы кеше дә, әнәй мин бит аны белмәгән идем, үзем дә сорап карыйм әле дип, үзенең дә исенә төшеп, бәлки сорап, алар хәл итәрләр, бәлки башка җиргә, бәлки инде анда хәләллегенә алар тәгаен инанып, шушында үткәрерләр. Шуңа күрә бу мәсьәлә бик четерекле мәсьәлә, бүгенге көндә күп кеше Коръән мәҗлесе булсын, үзе барып ашау булсын, гаиләсе белән, туганнары белән кай вакыт булырга туры килә, теге хәләл булмаган җирдә үткәрәләр, алдан ук әйтәсең, анда үткәрмәгез, хәзрәт, үзегез ашамасагыз килеп, укып кына китегез. Теге мин әйтәм, сез нәрсә өчен мәҗлесне үткәрәсез соң? Аллаһ ризалыгы өченме? Әллә инде фақат туганнарны җыябыз да, мин үткәрдем бит мәҗлесне дип күрсәтер өченме дигән сорауларны да бирергә туры килә кай вакыт. Шуңа күрә иң беренче чиракта безнең гамәлебез, эшебез, гыйбадәтебез Аллаһу Тәгалә ризалыгы өчен булса, иншалла Аллаһ Тәгаләнең савабын да, әҗерен дә насыйп кыла. Инде кимчелекләрсез Аллаһ Тәгалә иншалла кабул кылачак. Рәхмәт хәзрәт, рәхмәт Ансар хәзрәт, биргән җавабыгыз өчен. Хәерле җаваплар булсын, әмин. Киләсе сорау. Искерә башлаган, ләкин әле куллану вакыты чыкмаган ашамлыкларны ялгыз торган танышыма күчтәнәш итеп биреп барсам ярыймы? Үземне өстен куеп, аңа миннән калганда ярар дигән мәсьәлә килеп чыкмыймы дип борчылам. Калган кирәк-яраклар белән дә шул мәсьәлә. Әйе, бу мәсьәлә әлбәттә бик кирәкле сорау, кирәкле дөрес сорау, чөнки ризык мәсьәләсендә булсын, кеше бит ризыкны ала, мәсәлән, кибет киштәләрендә, мәсәлән, анда 1 кило итеп сатыла икән. Син аның бәлки 200 граммын ашарга мөмкинсең, калганы инде әгәр дә иеңдә калдырсаң, ул инде исраф була. Кемгәдер күчтәнәш бирсәң, бер хәйр, садака да була, һәм инде Аллаһ Тәгалә әҗерен дә насыйп итә, аңа бер теге күчтәнәш, шатлык була, күчтәнәш бирелде дип ул аның күңеле күтәрелә. Шуңа күрә бу мәсьәләгә килгәндә әйтәсе килә шуны, әгәр дә аның куллану вакыты чыкмаган икән, сыругы чыкмаган дип әйтәбез инде куллану вакыты дигәндә, сыругы чыкмаган икән, куллану вакыты чыкмаган икән, ул кулланырга мөмкин булган икән, бозылмаган икән, ул вакытны аны кемгә бирсәк тә, күршебезгәме, танышыбызгамы, дустыбызгамы, фәкыйрь мискенгәме биреп, әгәр дә аның күңелен күрәбез икән, бу күркәм гадәт. Инде аның янына тагын
башка төрле үзең кулланмаган әйберләрне дә истәп бирсәң, Аллаһ Тәала ризалык өчен булсын әле, бусын кулланмадым, бусы да мин файдаланмыйм дип әйтеп тапшырасың икән, бу да күркәм гадәт. Шуңа күрә Аллаһ Тәала иншалла савабын да, әҗерен дә насыйп кылыр. Бу рөхсәт ителгән шәригатебездә гамәлләр. Башка әйберләргә килгәндә дә шулай. Кием салым мәсьәләсенә дә, теге мебельләр мәсьәләсенә килгәндә дә күп кеше бит һәр ел сайын киемен дә алыштырырга тырыша, идәге мебельләрен дә алыштырырга тырыша, кемнәрдер идә ремонт та ясарга тырыша, матурак булсын әле, мөмкинлеге булган бәндәләр аны теге тырышалар. Әгәр дә инде ул теге иске әйберләрне, иске әйбер димик инде, кулланылган әйберләрне дип әйтик, кулланылган әйберләрне шүблеккә чыгарып ташлыйбыз икән, ул инде юкка чыга, исраф итәбез дигән сүз. Әгәр дә инде шушы әйберләргә мохтаҗ кешеләр дә бардыр. Мохтаҗ кешеләр, күршеләребез дә бардыр, танышларыбыз, дусларыбыз, туганнарыбыз арасында бардыр. Ул вакытта без аны аларга тапшырабыз икән, бу бер яктан хәйр, садака, күчтәнәш кебек тә бара. Аллаһ Тәала савабын да насыйп итә. Һәм инде үзебезнең дә иебезгә яңаны кайтарырга бер сәбәп булачак иншалла. Шуңа күрә, әгәр дә без аны башка кешегә тапшырабыз икән, киемнәрне дә шуңа мохтаҗ булган кешеләргә бирсәк, фәкыйрь мискиннәргә бирсәк, әгәр дә инде ул киемнәр, кием салымнарны тапшырырга урын юк икән, безнең диния нәзарәтендә, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтендә закат фонды бар. Закат фонды ул һәр вакыт шушы фәкыйрь мискиннәргә үзләренең кулларын сузып ярдәм итәләр, һәр вакытта да үзләренең өлешләрен кертәләр. Аларга биреп, алар кемгә кирәкле җирләргә дә тапшыра алалар. Шуңа күрә бу бик күркәм гадәтләр. Аллаһ Тәала иншалла аның савабын да, әҗерен дә насыйп кыла. Амин, шулай булсын. Рәхмәт хәзрәт. Әле бер кибеттә үземдә чыгып барганда, алган продуктларны садака иттереп бер тортмага җыеп барырга мөмкин икән, фәкыйрьләргә тапшырырга бик матур гадәт күрдем. Шундый тортма ясап куйганнар, алган матур товарларын кайсын телисең, менә тыкмаш, анда бер нинди камыр ризыгы. Анда ипиләр куя торган шундый махсус киштәләрне минем дә күргәнем бар. Бу бик әйбәт, шул җыйган әйберләр шул фәкыйрь мискиннәргә, аңа теге мохтаҗ булган кешеләргә тапшырыла икән. Бу бик саваплы гамәл, әҗерле саваплы гамәл. Чөнки күп кеше бит теге кибеттән аласың да, аннан соң кемнедер эзләп җиргә кирәк, каядыр тапшырасы бар, менә илтеп бирәсе бар, кем ул алыр микән, аңа илсәм, теге кайбер кеше бит әле бөтен кешенең кулыннан да алмаска мөмкин. Шуңа күрә алар теге куеп калдырганнан соң аны инде алып шул фәкыйрь мискингә тапшыралар икән. Бу бик саваплы гамәл. Аллаһ Тәала иншалла шушы эшләрен дәвамлы кылсын. Ул фақат шушы берничә кибеттә генә түгел, башка җирләрдә дә булып, иншалла шулай фәкыйрь мискиннәрне Аллаһ Тәала ярдәменнән ташламасын. Рәхмәт хәзрәт, җавабыгыз өчен хәерле җаваплар булсын. Киләсе сорау: чипсы, кириешки, тәм-том, кетемете дибез инде аны халыкта. Күниккән кешегә бу бит синең сәламәтлегеңгә зыянлы дип әйтү, киңәшләр биреп торырга кирәкме ул хәзрәт? Әйе, бу мәсьәлә бүгенге көндә инде киң таралган, чөнки балаларыбыз булсын, теге танышларыбызның балалары булсын, дусларыбызның балалары булсын, хәтта дусларыбыз, танышларыбыз арасында да шушы сәламәтлеккә зыян китерә торган әйберләрне, ризыкланып йөрүчеләр бар. Әлбәттә, моны синең сәламәтлегеңә бу әйберләр зыян китерә, мондый әйберләрне кулланмавың хәерлерәк дип аңлату, яисә аларның составларын ачып теге үзебезнең балаларыбызга булсын, яисә инде башка теге кешеләргә булсын, бу рөхсәт ителми, чөнки моның составында бер нинди синең организмыңа файда китерә торган әйбер юк дип әгәр дә күрсәтеп аңлатабыз икән, нинди шушы әйберләрнең составларын күрсәтеп, әгәр дә без аларга аңлатып, тәгаен шушы әйберләрнең зыянлы икәнлеген төшендерәбез икән, бу хәерле. Ә инде теге крас итеп, син алай эшләмә, моны эшләмә, алай итмә дип түгел, ә инде кеше бу әйбергә үзе килергә тиеш. Үзе килергә тиеш, аны беренче көнне алып ташлап теге син аны эшләмә дибәргә мөмкин, ләкин ул икенче көнне ул эшкә килүдәннән үзе басып, ул аны аңламаска мөмкин. Иң беренче чиракта без аны ни өчен зыянлы икәнлеген кешегә аңлатырга кирәк, чөнки бүгенге көндә Аллаһның рәхмәте белән интернет шелтәребез бар. Интернет шелтәре нинди генә әйбернең, нинди генә продуктның составын язсак та, нинди генә язылган хәрефләре белән куелган кушымталар бар ризыкларда, аларның һәрберсен язсак та, алар нәрсәдән ясалганын һәм аларның нинди продукттан ясалганлыгы бөтенесе аңлатылган. Шуңа күрә аның составын алып, яисә шушы составларны күрсәтеп, менә шушы әйбернең зыяны бар, организмга зыяны бар, бу әйбер шушы кешенең организмына зыянлы, бу җиргә зыянлы дип әгәр
аңлатабыз икән, ул инде аны үзе генә белеп калмый, аны әле ул танышларына да әйтә, аны ашарга түгел икән, аның андай әйбер бар икән дип башкаларга да таратачак. Шуңа күрә хәерле, матур гына әгәр дә без аның тәгаен шундый икәнлеген аңлатабыз икән, ул кешегә бер яктан теге син ярдәм итәсең, икенче яктан инде аның сәламәтлегенә ярдәм итәсең, бер яктан аңа теге бер гыйлем биргән кебек буласың, гыйлем дәрес биргән кебек буласың, ул иншалла киләчәктә үзе генә аны үзе генә аны белеп тормаячак, инде башкаларга да аңлатачак нинди нәрсә икән һәм башка әйберләрне алганда да әгәр дә без аны аңлатабыз икән, шулай карап була, менә шулай составын карап тикшереп була бит, хәләлме, хараммы икән, хараммы икәнлеген, кушымталар нәрсәләр кушылган, кайсы кушымталар сәламәтлеккә зыянлы икәнлеген ул аңлаганнан соң киләчәктә башка әйберләрнең дә составын карап, хәләллеген карап ашаячак иншалла. Шуңа күрә булай матур гына киңәш бирү, аңлату бу хәерле һәм дөрес гамәл, кирәкле. Минем үземнең дә таныш гаиләмдә менә балалары наггетс кына ашыйды һәр вакыт сыр кушып. Хәзер инде авылга алып кайтып яшәтә башладылар баланы. Бала авылда тауга чана шуарга чыга, сәпикләрдә йөри җәй көннәре. Наггетстан күчеп үзе әби бабайларыннан боткалар сорап ала башлады, шулпалар сорап ала башлады. Чын авыл ризыкларына ияләшә бара. Чынлап та сез әйткәнчә туктамыннан дип алып кына куйсаң, ул аннан туктамасы, вакыт узу белән ул үзе күрә башлады. Туганнары ашый аш, туклыклы, тәмле, шундандыр дип уйлыйм инде. Әкреннән субханалла бит инде. Алла рәхмәте, ул теге күрсәтеп, аңлатып ризыкландырсаң хәерле, ул аны үзеннән үзе теге кеше аңлый, аннан соң яраганын, ярамаганын, нәрсәсе зыянлы икәнлеген үзе төшенчә, ул үзе аңының шушы юлга, башка юлга, шушы туры юлга басса, ул хәерлерәк, үзе аңлап басса. Инде кешене бит инде заставить итеп булмый, аны җәберләп булмый, җәберләп анда бастыру, кырыс юл белән бастыру килешми, чөнки хәтта динебезгә дә алай бит түгел, чөнки Аллаһ Раббыбызның Коръәни Кәримендә дә аят бар бит. Ла икра фиддин, диндә теге мәҗбүриләү юк, диндә дә мәҗбүриләү юк. Намаз укырга да мәҗбүриләп булмый, хәтта башка гыйбадәтләр кылырга да кешене мәҗбүриләргә ярамый, кеше үзе килергә тиеш ул әйбергә. Һәм инде бу ризык мәсьәләсенә дә кеше үзе килергә тиешле. Шуңа күрә үзе килеп, әгәр дә шушындай әйберләрдән ваз кичсә, булар минем зыян китерә бит сәламәтлеккә, мин без сәламәт булырга тиеш, минем организмым бит Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер аманат, сәламәт итеп бирелгән бит миңа, дип аны аңлап, әгәр дә ул әйберләрне кулланмаса, бу иншалла аңа бер дәрес кебек бер ярдәм булачак иншалла. Амин, рәхмәт Ансар хәзрәт, җавабыгыз өчен. Хәерле җаваплар булсын, киләсе сорауга киттек. Хәзер кайбер печеньеләрне ашау тыелган. Составында тыелган матдәләр бар дип аңлаттылар. Әйтик, желатин кергән печенье. Печенье икмәк бит инде дип бу кагыйдәне кабул итә алмыйм. Дөрес киңәш бирмәссезме икән хәзрәт? Әйе, бу мәсьәләләрне теге кабул итә алмыйм дигән җире теге ничектер теге күңелгә кирип китте. Кабул итә алмыйм дигәндә без күп нәрсәләрне карарга мөмкин. Кабул итәр кайбер кеше ниндидер бер законнарны кабул итә алмыйм дияргә мөмкин. Яисә ниндидер бер хезмәтләрне мин эшкә барып, мәсәлән, иртә сәгать 8-дән эшкә баруны кабул итә алмыйм инде үземә, ләкин барырга туры килә инде дип теге барырга мөмкин. Шуңа күрә, әгәр дә безнең шәригатыбыз, дин исламыбыз безгә аңлаткан икән, шушы әйберләр белән ризыкланмагыз, бу әйберләр сезнең өчен харам дип аңлаткан икән, бу әйберләр хәләл, моны ризыклансагыз ярый дип аңлаткан тәгаен, әгәр дә инде аның берәр төрле кысалары бар икән, аңлатылган җирләре бар икән, бу вакытта без шушы харам булган әйберләрдән тыелырга тиешле. Әйе, элекеге вакытны бәлки алар уйлый торганнардыр. Элекеге вакытны кибеткә кергәннән соң зур коробкадан теге 1 кило сиңа күпме печенье кирәк дип теге 1 киломы, ярты киломы дип теге составында карый алмаслык дәрәҗәдә пакетка гына салып, үлчәп, шуннан сатып алган вакытны, әйе, ул вакытларда теге булмаган вакытлар, теге шулай итеп китерелгән вакытларда, ул инде әлбәттә без инде ул вакытларда да карасаң хәерле булгандыр, ләкин инде ул вакытта теге кайсы әйбернең хәләл икәнлеге әле тәгаен теге ачыкланып бетмәгән безнең илебездә шушындый вакытларда, ул инде бер вакыт рөхсәт булгандыр, шулай ашалгандыр, ризыкланылгандыр, ләкин инде хәзерге вакытта без аның составында карый алабыз, нинди әйберләр кушылганлыгын да белә алабыз, нәрсә хәләл, нәрсә харам икәнлеген аера алабыз икән, бу вакытта инде әгәр дә хәләл юл белән табылганнарын белән ризыклансак, бу безнең өчен хәерле иншалла. Әйе, желатинне беләбез, менә желатин дигән
сүз инде иске алынды, шушындай кушыла торган әйбер куерту өчен, ягъни уланы шушы камырларны яисә инде шушы кушыла торган тәмлеткечләр дип әйтик инде, анда теге начинкаларын дип әйтик инде, шунда әгәр дә ул кушыла торган әйберләр шушындай желатин кушылып ясала икән, бу әлбәттә шәригатыбызда рөхсәт ителми. Әйе, әгәр дә шушы желатин халал желатин бар икән, халал желатин әлбәттә гарәп илләрендә, башка теге мөселман илләрендә андый желатин бар, әгәр дә ул халал желатиннан ясалган икән, ул вакытта рөхсәт ителә. Ләкин инде безнең илебездә андый желатинны табу авыр булганлыктан, ул инде печенье ясый торган шушы җирләрдә анда инде халал желатин кушылмый торгандыр дип уйлыйбыз. Әгәр дә инде тәгаен печеньене без өйдә пешерәбез икән, халал желатинны алып кайтып, үзебезнең белгән халал әйберләрне генә кушып пешерәбез икән ул печеньене, яисә инде берәр төрле ризыкны, ул вакытта халал була, ул желатинны кушарга мөмкин, ләкин желатинны карарга кирәк, ул халал дип язылган булырга тиешле. Ягъни халал дигәннән, ягъни шәригать буенча рөхсәт ителгән хайванның әйберләреннән ясалган дигән сүз. Инде бездә харам булганы, ул инде халал дип язылмаганы күпчелек очракта ул инде дуңгызның теге тәненнән, дуңгызның тиресеннән ясала. Шуңа күрә моны инде аңларга кирәк һәм инде моны кабул итәргә кирәк. Бу әйбернең халал түгел икәнлеген кабул итәргә кирәк, чөнки инде мин аны кабул итә алмыйм дигән күп әйберне һәр кабул итә алмыйлар. Күп мәсьәләдә, мәсәлән, яулык мәсьәләсендә дә киләләр. Яулык мәсьәләсендә дә киләләр дә, минем анда теге әбиемнең әбисе яулыгын арткагына бәйләп җыри иде, муеннары күренеп җыри иде. Хәзерге кызлар андыйны кияләр дип теге ачуланып, хәтта теге ярсып, теге алар хәзер шундый менә дингә тартылганнар. Минем әбием дә дини кеше иде, ләкин арткагына бәйле иде дип теге сүзгә килүчеләр дә бар. Ләкин әйе, әби бабаларыбыз вакытында шулай кияләр иде, чөнки ул вакытта динне тыйдылар. Динне тыйган вакытны алар хәтта шушы дин тыйылган вакытта теге яулыкта бәйләмәгез, намаз укымагыз, Коръән укымагыз, дин юк, мәҗлес үткәрмәгез, мәрхүмнәрне теге хәзрәт белән укып күммәгез дип, аларны ураза тотмагыз дип, шундый чорда яшәгән вакытны алар хәтта ул вакытта да яулыкларын арткагына бәйләп булса да дингә якынайып теге яулык бәйләп йөриләр иде. Бүгенге көндә шуны ул кеше шулай яулык бәйли, менә бу әбием шулай бәйләгән иде дип әйтә, ләкин үзе ялан баш килеп керә мәчеткә. Башына яулык бәйләмичә керә, үзенең әбисе турында әйтә, минем әбием арткагына бәйләгән иде дип сөйләүчеләр дә бар. Шуңа күрә бу әйберне кайбер кеше кабул итә алмый. Мәсәлән, кызларның, хатын-кызларның, мәсәлән, мөселман хатын-кызларның яулык бәйләвен кабул итә алмый. Бу кеше теге печеньенең составында харам әйберләр кулланылганны кабул итә алмый. Шуңа күрә моны фақат динне әзрәк теге төбеннән әзрәк булса да, теге кирәкле дәрәҗәдә генә булса да өйрәнеп, әз генәсен булса да өйрәнеп, нәрсә ярый, нәрсә ярамаганлыгын аңлап өйрәнсәләр, иншалла әкренләп ул кеше инде аны кабул итәр иншалла. Аллаһ Тәала ярдәмче булсын. Шушы ризыкларның фақат халал булганнарын гына кулланырга тырышсак, бу хәерле һәм саваплы гамәлләр иншалла. Рәхмәт, Ансар хәзрәт. Җәйгезләрдә квас эшәргә яратам. Kimdir ярый, kimdir тыйылгандый, дөрес җавапны ишетәсе килә иде. Мөселман кешесенә квас эшәргә ярыймы? Квас мәсьәләсенә килгәндә, квас турында бик күп сүзләр дә җыри, ләкин инде квасның теге иң беренче чиракта без инде әлеге дә баягы составын дип әйтик карау кирәк. Әгәр дә анда өстәмә спирт кушылмаган икән, ул вакытны әгәр дә ул үзенең теге брожениясыннан дип әйтик инде, үзенең шул чүпрә кулланып шулай ясалган квас икән, ул вакытны ул әлбәттә рөхсәт ителә. Рөхсәт ителә, бу безнең әлбәттә кымыз һәм шулай ук инде кефир һәм шулай ук квас, алар бер теге төркемгә керә дип әйтик. Алар кулланырга рөхсәт ителә, ләкин инде моны уйларга кирәк. Бу ул рөхсәт ителә дигәндә, бу кешенең үзеннән тора. Кешенең үзеннән тора, әгәр дә кем шушы үзенең брожениясыннан дип әйтик инде булган теге, ул бит инде һәрберсе брожениядә була. Әгәр дә шушы квасны эчкәннән соң берәр кешенең башына тәэсир итә икән, ул инде башын теге исертә икән, бу вакытта ул кешегә квасны эчү тыела. Әгәр дә инде ул кешенең организмына шулай тиз ул квасның шушы хәтта үзе брожение булган әйбер дә тиз тәэсир итә икән, ул вакытта ул кешегә тыелган. Әгәр дә инде ул кешегә бернинди дә аның фәлкат эсселекне генә баса икән, эчкәннән соң фақат бернинди ул теге су эчәме, квас эчәме яисә сөт эчәме, аның белән бернинди аермасы юк икән, бу вакытта ул бәндәгә ул квасны эчәргә рөхсәт ителә. Ләкин аңларга кирәк шуны, нәрсә эчәргә ярамый, безнең шәригатыбыз, динебез буенча, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлламның хадис шәрифләре дә бар. Әгәр дә спиртлы әйбер ясалган икән, хөрмә,
агачыннан дип әйтик, пальмасының ясалган шушы спирттан ясалган икән, яисә виноградтан оештырылган шушы спирт кушылып эшләнелгән икән, бу вакытта шәригатебездә бу гамәл катгый тыелган. Алайса кайберәүләр әйтәләр, бу бит инде хөрмә җимесе ашый торган ризык бит инде, аның спирты да ашый торган булырга тиештер дип, яисә виноградны да виноград бит инде ашыйбыз, аның ярыйдыр дип, ләкин пәйгамбәребезнең тәгаен хадисе бар, әгәр дә шунардан ясалган шушындый эчемлек икән, ул вакытта ул катгый тыела шәригатебездә пәйгамбәребезнең хадисе аркылы, пәйгамбәребезнең хадисенә таянып, шуңа күрә бу гамәлләрдән шушы спиртлы эчемлекләр эчүдән тыелырга кирәк. Ә инде квас мәсьәләсенә килгәндә, квас шәригатебездә рөхсәт ителә. Ул квас та һәм инде кефир да шулай ул үзенең теге выражениесе белән була, һәм кымыз да шулай ук, кымыз да эчәргә шәригатебез рөхсәт итә иншалла. Хәзрәт, тагын бер мәсьәләгә тукталасым килә. Квас мәсьәләсендә әйтик, өйдә ясыйлар квасны, йорт шартларында, һәм бу квас бозылып китепме, исертү градусы артып китә. Һәм нәтиҗәдә кеше моны җәйге эсседә, чилләдә эчеп куя да, әзгенә башына ныграк китеп, эчемлектән теге яккарак киткән була инде бу, һәм атындыра башлый ул кешене. Моны бит инде эчәргә ярамыйды, шулай бит. Әйе, әгәр дә ул кешенең теге менә әйтеп уздык, әгәр дә тәэсир итә икән, ул инде аны аңлый, кеше бит инде квасны эчкәндә, ул квас күпмедер дәрәҗәдә кадәр торганнан соң ул инде күп эчегән була, күбрәк аның инде градусы дип әйтик инде күбәя, шуңа күрә бу вакытларда аны эчү рөхсәт ителми. Әгәр дә инде ул теге без аны сизәбез икән, ул яңа икән, һәм инде аның градусы ул кадәр теге юк икән, градусы юк икән, анда аерым өстәмә спирт кушылмаган икән, бу вакытта бу эчемлекне эчәргә ярый. Әгәр дә инде өстәмә кушылган булса, яисә инде озаграк торып, аның инде градусы күбәйгән булса, ул вакытта анардан инде ераграк тыелып торырга кирәк. Һәм инде иншалла Аллаһ Тәала аның тыелганның иншалла әҗерен бирәчәк. Шунардан ерак булсак, Аллаһ Тәала савапларын да, әҗерләрен дә насыйп кылачак иншалла. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, Ансар хәзрәт. Очраклы рәвештә табылган ризыкта бәрәкәт бармы? Нинди генә малны алсак та, очраклы малмы ул, яисә инде эшләп алган хезмәтебезнең малымы, әгәр дә ул безгә дөрес юл белән рөхсәт ителгән юл белән, хәләл юл белән кергән икән, ул вакытта иншалла Аллаһ Тәаланың безгә бәрәкәтен насыйп итә. Ләкин һәрбер ризык та, без бит менә ризык мәсьәләсендә сөйләшәбез, ризык мәсьәләсендә сөйләшкәндә, ризыкның хәләллеге нәрсәдә, без аны сатып алганда хәләл акчабыз белән, әгәр дә без аны түләп, үзебезнең хәләл акчабыз белән алабыз икән, ул вакытта ризык хәләл була. Шуңа күрә фәкать ризыкның хәләллеге әле ул аның составындагы хәләл булган әйбердән генә түгел, нинди акчага сатып алабыз, анысы да бар. Әгәр дә без аны харам акчага сатып алабыз икән, кемнедер талаган яисә инде урлаган акчага сатып алабыз икән, ул вакытта без хәләл ризык алсак та, ул ризыгыбыз харам булырга мөмкин. Шуңа күрә иң беренче чиракта без нинди ризык белән ризыкланабыз, чөнки пәйгамбәребезнең бит хадисе бар, пәйгамбәребез әйтә, балаларыгызның тәннәрен харам ризык белән җыйсагыз, үскәннән соң алар сезгә каршы чыгачаклар, сезнең белән идарә итә башлаячаклар ди. Харам ризык белән дигәндә, монда уйларга түгел, ул теге фәкать шушы харам ризык икән, дуңгыз итен ашатмыйбыз бит инде, без бит инде теге яисә ниндидер спиртлы эчемлек эчермибез, яисә дуңгыз итеннән әзерләнгән ризыклар белән ашатмыйбыз, ул хәләл була дип түгел, ә инде анда шушы табылган мал мөлкәтнең ризыгы да шунда кергән. Шуңа күрә һәр вакытта да без нинди генә ризык ашасак та, нинди генә табышыбыз, малыбыз, мөлкәтебез булса да, аны без хәләл юл белән табабыз икән, хәләл юлдан табылган әйбер икән, ул вакытта ризык икән, рөхсәт ителгән юл икән, ул вакытта иншалла ул хәләл була. Әгәр дә инде бәрәкәте була аның, әгәр дә инде ул харам юл икән, аның бәрәкәте дә юк, савабы да юк, ул эшләгән ризыкларыбызның да аның савабы да бер нинди мәгънәсе дә юк. Шуңа күрә аның гөнаһсы гына булырга мөмкин. Шуңа күрә без инде тырышырга тиешлебез, һәрбер нинди генә гамәл кылсак та, нинди генә эш эшләсәк тә, нинди генә ризык, мал, мөлкәт тапсак та, без аны хәләл юл белән эшләргә тиешле. Шулай булсын, хәзрәт, тагын бер мәсьәләгә тукталасым килә. Шушы имамның сыйк тапшыруында хәзрәтебезнең җавап биргәне бар иде. Юлда берәр нинди югалган әйбер күрсәң, аңа тимәүең хәерле. Син ул тапкан әйберне
табып алгач, хуҗасын табырга тырышырга тиеш. Бу очракта менә очраклы рәвештә табылган әйберне бит әле башта хуҗасын табырга кирәк, табылмагач кына сиңа каладыр бит әле ул. Әйе, монда бу мәсьәлә бик теге четерекле мәсьәлә. Шуңа күрә без бит инде хәзерге вакытта ул ул теге инде бер кичкенә генә авыл җирлегендә яшәгәндә, бу кемнеке дип теге берничә кешедән сорап, теге аларга киңәшеңне биреп, теге бу сезнеке түгелме, аныкы түгелме, бәлки шул кеше шул әйбер белән шөгыльләнә, бәлки ул аныкыдыр дип табып, аңа тапшыра алабыз. Инде шәһәр җирлегендә яшәгәндә, зуррак районнарда яшәгәндә кем аннан узып киткәнен белмибез. Ләкин дә хәзерге вакытта инде теге камералар бар, ләкин инде ниндидер бер бик каты, теге кыйммәтле дип әйтик инде әйбер икән, ул вакытта инде камераларны карап, яисә инде хәзер полиция бүлекләренә мөрәҗәгать итеп, аны инде табырга мөмкин. Ләкин әгәр дә инде аны теге бу әйбер төшеп калган икән дип алып, без инде китәбез икән, без кеше әйберен алган дигән сүз. Кеше әйберен алган дигән сүз бу безгә урлаган кебек санала, чөнки инде иң беренче чиракта без әйбер табабыз икән, аны инде хуҗасына тапшырырга тиеш, яисә инде аны хуҗасына тапшыра алырлык юлны табырга тиешле. Яисә инде берәр кая менә табылды дип аны мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шул вакыттан соң гына аның инде ул кешесе табылмаса, яисә инде ул кешегә миңа аның кирәге калмады дип әйтсә, ул вакытта инде аны теге файдаланырга, яисә инде берәр фәкыйрь мискингә бирергә мөмкин. Ләкин инде бу мәсьәләдә аны инде очраклы рәвештә монда табылган ризык дип килә әле. Очраклы рәвештә табылган ризыкны инде гадәттә теге урамнан тапкан ризыкны гадәттә ашамыйлар. Әллә нинди ризык булырга мөмкин. Шуңа күрә инде бу вакытта очраклы рәвештә дигәндә ул инде теге урамнан тапкан ризыкны беркем дә ашамый торгандыр. Шуңа күрә инде моны уйлап бетерергә кирәк, чөнки аның теге кешегә зыяны да булырга мөмкин, анда зыянлы әйберләр дә булырга мөмкин. Шуңа күрә андый әйберләрдән ерак булсак хәерлерәк. Фәкать әгәр дә берәр төрле башка әйбер табылса, инде кыйммәтлерәк әйбер дип әйтик, яисә инде теге ашамый торган әйбер табылса, ул вакытта инде аның хуҗасына кайтару ягын эзләргә кирәк. Яисә мәсәлән, кашылык мәсьәләсендә кемдер мәсәлән үзенең теге акча янчыгын мәсәлән югалта, аның документлары булырга мөмкин, кешенең кирәк ярагы булырга мөмкин. Аны инде алып, әгәр шушы кирәк ярагын ул кешенең документлары булып, аңа тапшырабыз икән, эзләп табып хуҗасына тапшырабыз икән, яисә монда әйбер төшеп калганлыгын теге полиция бүлегенә әйтәбез икән, монда кемнеңдер әйберләре төшеп калган, килеп теге карап, аны үзенең хуҗасына тапшырыгыз дисәк, ул хәерлерәк һәм инде без кешегә ярдәм иткән булып чыгабыз. Инде ризык мәсьәләсендә моны алып инде файдалану ул кирәкмәс. Рәхмәт, Ансар хәзрәт. Бүләк ителгән ризык күчтәнәчләрен аннары тагын башка кешегә бүләк итәргә мөмкинме? Кызык кына сорау. Бу безнең халыкта теге күп таралган инде. Күп таралган ул инде теге берничә тапкыр килә дә үзеңә кире кайтып җиткәнче җыри инде ул күбәйберләр. Шуңа күрә бу мәсьәләгә килгәндә, әлбәттә шәригатыбыз буенча, дин исламыбыз буенча бернинди дә каршылык юк. Әгәр дә кеше үзенә килгән күчтәнәшме, бүләкме, ул кием булсынмы, ризык булсынмы, ул әгәр дә инде аның теге ул харам әйбер түгел икән, шәригатыбызда рөхсәт ителгән әйбер икән күчтәнәш, бүләк кием мәсьәләсе дә башка төрле әйберләр булса да, әгәр дә ул аны башка кешегә дә күчтәнәш итеп бүләк итеп бирә икән, бу бернинди дә зыяны юк. Зыяны юк. Шәригатыбыз моңа шәригатыбызда катгый теге ярамый дигән җирләре юк. Шуңа күрә бернинди каршылык юк. Әгәр дә теләге бар икән, кемдер ул бүләкләрне, күчтәнәшләрне башкаларга да бирә ала, таратып та бирә ала, бүлгәләп тә бирә ала, бер кешегә генә дә илтеп бирә ала, бернинди дә зыяны юк, рөхсәт ителә. Рәхмәт, Ансар хәзрәт, хәерле җаваплар булсын. Кунакка баргач, өстәл артында ризыкларыгыз хәләлме дип сорау килешәме икән? Тукталдык бу мәсьәләгә. Тагын төгәлләштергәннәр. Кунакка чакырган кешенең кәефен төшерермен дип куркам. Моны инде сез бик тәвәккәлләп сөйләп киттегез. Нишләрбез бу менә шундый сорау? Әйе, бу мәсьәләне без инде сорауның башында икенче сорау итеп микән без аны күтәрдек. Әйе, шәригатыбыз буенча барып кешегә мәҗлескә кергәннән соң хәләлме дип сорау килешми, инде кунакка чакырган вакытында, чакырган вакытында сез соң хәләл әзерлисезме дип сорап куйсаң, күңеллерәк. Кемнәрдер туйга мәсәлән чакыралар, мөселман кешеләрне, әбиләрне, мәсәлән абыстайларны, Коръән укый торган, намазда булган кешеләрне туйга чакырган вакытны, кызым, улым, сез соң хәләл ризык белән әзерлисезме? Бу мәҗлесегез соң сезнең хәләл ризыктан буламы дип сорап куйсаң, бу хәерлерәк. Чөнки инде Коръән укыган кеше, намазда, гыйбадәттә, дин юлында булган кеше янында башкалар харам ризык белән ризыкланып утырсалар, бу күркәм күренеш түгел. Шуңа күрә хәтта пәйгамбәребезнең хәдисләре дә бар бит.
Хәтта харам ризык булган истәлдә дә утырмагыз диелгән. Хәтта анда катнашмагыз да, ул истәлдә булсагыз, алар белән бер кавымда булган кебек булырсыз диелгән. Шуңа күрә, әгәр дә истәлдә харам ризыклар торыла икән, синең яныңда яисә инде анда кемдер спиртлы эчемлек эчеп утыра икән, бер истәлдә утырганда, юк, мин бит инде спиртлы эчемлек эчмим дип кенә утыру да хәтта шәригатебездә рөхсәт ителми. Әгәр дә инде берәр төрле мәҗлескә чакыралар икән, анда фақат халал генә булса, әйе, килеп катнашып, туганнар, дуслар, якыннар белән Дустана тату мәҗлестә катнашырга мөмкин. Әгәр дә инде анда спиртлы эчемлекләр дә кулланыла икән, истәлдә харам ризыклар була икән, ул истәлдә катнашмау саваплырак. Рәхмәт хәзрәт. Хәзрәт, тапшырубыз ахырына якынлашты. Сорауларны йөреп чыктык. Рәхмәт биргән җавапларыгыз өчен. Шифалары, хәерләре була торган матур тапшырулар булсын иде. Амин. Амин. Алланың рәхмәте булсын. Киләчәктә дә иншалла Аллаһ Раббыбыз күрешергә, шушындый дин юлында булган, дингә тартылган кешеләрнең сорауларына җавап биреп, шушы сораулар белән, шушы җаваплар белән гамәл кылып, гыйбадәт кылып яшәргә Аллаһ Тәала һәрберебезгә дә насыйплардан әйләсен. Рәхмәт хәзрәт. Сезгә дә Әл-Мәрҗани мәчетенә дә бар тик уңышлар. Киләсе очрашуларга кадәр иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да савапларын, әҗрләрен насыйп итеп, изге юлда, игелек юлында очрашырга, бердәм булырга, дин ислам юлында динебезне куәтләп яшәргә Аллаһ Тәала җиңеллек, мөмкинлекләр насыйп әйләсен. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге имамнан сорык тапшыру чыгарылышын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Әгәр дә әле белмәгән сорауларыгыз булса, аларны хәзерге минутларда телевизор экраннарында күргән электрон почта адресына юллый аласыз һәм хәзрәтләребез белән иншаллах аларга бәйнә-бәйнә җавап кайтарырбыз. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булышабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.